Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Йоршолда яшелчәләр кыйммәтләнде. Хәзер азык-төлек кәрзине ничә сумга төшәчәк? Дәүләт автоинспекторлары 8 март алдыннан котлау өчен гадәти булмаган ысул сайладылар. Хатын-кызларның реакцияләре нинди булды? Температура үзгәрү аркасында йорт түбәләрендә боз гирляндалары ясалды. Зәп бистәсендә яшәүчеләр боз сөңгеләре кешеләр үстенә төшәр дип борчыла. Тулырак алдагы материалда. Хәзер Зәп бистәсенең 1505 йорты түбәсе боз сөңгеләре белән капланган. 5 катлы йортта Лидия Чупина инде 23 ел яши. Шаллылы сүзләренчә, яз җитү белән аларның йорт түбәләрен кардан һәм боз сөңгеләреннән һәрчак вакытында чистарталар. Әмма март килү белән алар бик тиз арта. Это вот буквально вчера не было. За ночь вот это все, вчера же все подтаивало. Вот поэтому нависло. А так у нас не бывает сосулек в нашем доме. Все сбивается вовремя. Зәп бистәсенең 1505 йортында яшәүче башка шаллылар да куркыныч боз сөңгеләре булуга борчыла. Алар подъезд түбәләрендә дә, балконнарда да барлыкка килгән. Жоқ әдәрәк кырдан йөрергә кирәк. Бу машина кырларыннан китәргә кирәк. Анда подъезддан чыгышуга анда ул кадәр түгел. Анда балкон төбендә самый главный сосулькалар. Идарәче компанияда җылыту чорында түбәләрне кар һәм боздан вакытында чистартырга тырышулары турында хәбәр иттеләр. Зәп бистәсенең 1505 адресы буенча түбәне тулысынча чистартырга бер подъезд янында тиешле булмаган урында тукталган автомобиль комачаулый. Пользуясь случаем, еще раз обращаем внимание жителей на то, что мы крайне не рекомендуем в избежание причинения ущерба создание препятствий для действий коммунальных служб. Шуңа күрә Зәп бистәсендәге 1505 йортының түбәсен чистарту әлеге автомобиль йөртүчесе табылып, тимер атын куркынычсыз урынга күчергәч башкарылачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Йоршоллыда яшелчәләр кыйммәтләнде. Белгечләр бәяләвенчә, помидор һәм суган бәяләре 5%-ка арткан. Башка товарларның исә бәясе төшә башлады. Айзилә Шаймөхәммәтова азык-төлек кәрзине ничә сумга төшәчәген исәпләде. Татарстан стат мәгълүматлары буенча февральнең соңгы атнасында кыяр арзанайган. Аларның бәясе якынча 5%-ка төшкән. Һәм помидор исә 5%-ка, банан һәм суган 3%-ка кыйммәтләнгән. Сатып алучылар кыярның арзанаюы белән килешми. Аларның бәясе килограммы өчен 300 сумга кадәр менгән. Бу шаллыларның, бигрәк тә пенсионерларның кесәләренә суга. Шуңа күрә алар әйтүенчә акцияны көтәргә, яисә сатып алудан бөтенләй баш тартырга, бәяләрне чагыштырырга һәм арзанрак җирдә эзләргә туры килә. Ну, дороговато на сегодняшний день. Огурцы практически под 300 рублей, помидоры тоже. Хотя уже ценник должен падать, потому что уже пошли свои в теплицах. На лук особенно сильно цена повысилась. Был там где-то около 20, сейчас около 50. Ну, капуста подорожала, морковь, да вообще все овощи. Но больше всех лук, конечно, подорожал. Белгечләр исәпләп чыгарганча, йомырка, алма, кишер, тары, маргарин кебек башка товарларга да бәяләр аз гына арткан. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолы предприятиеләрендә һәм мәктәпләрдә ашханәләрне тикшергәннән соң аларның җитәкчеләренең кайберләре бөтенләй эшсез калырга мөмкин. Бу хакта мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә Наил Мәгъдиев кисәтте. Аның канәгатьсезлек белдерү сәбәбе нәрсәдә? Хәбәрчебез ачыклады. Роспотребнадзор хезмәткәрләре мәктәпләрдә туклану оешмаларын тикшерүне дәвам итә. Шулай азык-төлек белән тәэмин итүчеләргә карата контроль күзәтчелек чаралары үткәрелә. Мэриядә узган аппарат киңәшмәсе вакытында Наил Мәгъдиев бу юнәлештә контрольне көчәйтүне сорады. Шул исәптән сәнәгать предприятиеләрне ашханәләрнең эшендә контрольдә тотарга кушты. Ашханәдәге хокук бузулар өчен директорлар һәм мөдирләр эшсез калырга мөмкин. Жесткий спрос со всех тех, кто должным образом организовать школьное питание. Поэтому это касается и наших руководителей образовательных учреждений, это касается заведующих детскими садами. Если необходимо обратиться к руководителям соответствующих министерств и ведомств, давайте обратимся. Я обращусь официально, если там где-то нет должного порядка.
Шәһәр мэры сәнәгать объектларына да игътибар итте. Наил Мәгъдиев бу юнәлештә нинди проблемалар барлыгын тикшерү, аларны шишу юлларын билгеләү өчен миллекнең төрле формаларындагы ашханәләрне карау белән күчмә киңәшмәләр үткәрергә тәкъдим итте. ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны буенча да катлаулы вазгыять саклана. В связи с этим еще раз напоминаю, что у нас сохраняются и утренние фильтры в дошкольных образовательных учреждениях, сохранение масочного режима в лечебно-профилактических учреждениях для персонала и для посетителей, а также в социальных учреждениях круглосуточного круглогодичного пребывания. Бер атна эчендә шәһәрдә салкын тидереп авыруның 2502 очрагы теркәлде. Шул исәптән 14 пациентка грипп диагнозы куелды. Авыручыларның гомуми сонының 52.5% кысаларында балалар арасында да авырулар күзәтелә. Ковид шулай ук үз позицияләрен бирми. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 8 март хөрмәтенә Яршалыда азык-төлек җыелмалары бирү тәмамланды. Алар хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре өчен әзерләнде. Ләйсән Сәгыйтова да шәһәр хакимиятеннән шундый бүләк алды. Аңарда кунакта безнең төшерү төркеме дә булды. Беренче тапкыр ләлә чәчәкләре һәм алар тормыш иптәшеннән түгел. 18 ел дәвамында 8 мартка Ләйсән Сәгыйтова яраткан иреннән розалар алган. Ләкин хәзер ул ватанны яклый. Атнага бер тапкыр телефоннан кыска гына сөйләшәбез. 2-3 минут кына, ләкин аның белән барысы да яхшы икәнен белү җитә, ди Ләйсән. Күбрәк инде ул бездән сорый, хәлләрегез ничек, нишләдегез анда, хәлләрне күбрәк сорый, шул сәламәтлекләрне сорый. Biz de аның иң элек башта сәламәтлеген сорыйбыз, былай состояниесе ничек инде дип бөтенесен шул сораштыра инде безнең. Ләйсән Сәгыйтованы котларга хәрби комиссияр һәм Комсомол районы администрациясе вәкиле дә килгән. Бүләк итеп ул азык-төлек җыелмасы алды. 8 март бәйрәме алдыннан безнең хәрби махсус операциядә катнашкан ир-егетләребезнең әниләренә, хатыннарына продуктовый наборларны таратуны тәмамлыйбыз. Барысы Комсомол районында 338 шундый набор таратылды. Шундый ук азык-төлек җыелмаларын Үзәк һәм Автозавод районнарыннан хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре дә алды. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Туктагыз, безнең сезнең өчен сюрприз бар. Шалтыва телерадиокомпаниясе һәм дәүләт автоинспекторлары 8 март алдыннан котлау өчен гадәти булмаган ысул сайладылар. Реакция нинди булды? Моны хәбәрчебез ачыклады. Здравствуйте, мои полицейгамины. Документы все в порядке у вас, надеюсь, да? Көтелмәгән тикшерү дәүләт автоинспекторлары рейд барышында барлык автомобильчеләрне туктаттылар. Внутри была такой момент, что я знала, что сейчас меня остановят. Спасибо, очень приятно. Ну, часто вас так останавливают? Второй раз. Я начала готовить документы. Ладно, спасибо большое вам. Ну, часто вас так останавливают? Нет, давно не останавливали, слава богу. Автоинспекторлар интрига ясады. Башта документлар сорадылар, автоледиялар аларны эзләгән вакытта патруль хезмәткәре язгы чәчәк бәйләме белән басып торды. Әлбәттә, бүген документлар тикшерү булмады. Бүген бар тиге бәйрәмчә котлаулар гына яңгырады. Как только вас остановили, что подумали? Ну, просто проверка документов. Очень приятно. Спасибо вам большое. Вас тоже с наступающим. И жители города также с наступающим праздником. Автоледи өчен чәчәкләр акциясе ел сайын уздырыла торган традиция. Аны шәһәрнең дәүләт автоинспекторлары белән бергә Шалытова телеканалы үткәрә. Сегодня женщины практически наравне с мужчинами управляют транспортными средствами. А по соблюдению правил дорожного движения, осторожности и предусмотрительности даже превосходят мужчин. Госавтоинспекция присоединяется к поздравлениям с праздником и традиционно в первые дни марта вручает женщинам, участницам дорожного движения, цветы. При этом акцентируя внимание на необходимость соблюдения правил дорожного движения на дорогах. Туктаган һәрбер хатын-кызлар тәртипле автомобильчеләр булып чыкты. Барысы да кайышларын электергән, документлар белән барысы да тәртиптә, балалары махсус креслога утыртылган иде. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барлык хатын-кызларны да бәйрәм белән тәбрик итәм. Открылась столовая в новом формате «Шакмак». Вкусно в квадрате. Работаем с 7 утра до 9 вечера. Вкусные завтраки, обеды и ужины. «Шакмак». Вкусно в квадрате. Машиностроительная, 27. Санаторий «Радуга». Лечебные процедуры, трехразовое питание, комфортабельные номера, концерты, мастер-классы. 12 гектаров хвойного леса. Минеральный источник. Звоните 20 56 26.